Сәлем дуслар. Бүген пәнҗишәмбе. Сәгать уклары 7-дә, димәк сезнең экраннарда TMTV каналының иң гадел топ клип хит парады. Һәм мин аның алып баручысы Айрат Ильясов. 8 март бәйрәме узды. Күп ир-егетләр 9-ы иртән календарьга карап җиңел сулап куйдылар. Ләкин моның белән бәйрәмнәр тамам түгел. Тиздән 13 мартта TMTV телеканалының туган көне. Без әкренләп бәйрәмгә әзерләнә башлыйбыз. Каналыбыз турында сөйләрбез һәм бу атнаның нәтиҗәләре буенча көчле унлыкны бергәләп билгеләрбез. Киттек. Тапшырубызның кагыйдәләре буенча һәр атна без иң аз тавыш җыйган клип белән саубуллашабыз. Сезнең тавыш бирү нәтиҗәләре буенча бу атнада киләсе клип хит парадыбыздан төшеп кала. Игътибар экраннарга. Şəşkələrinin xuş isləsi şəfəğəsini tonlarının şibərlər küb arasından barısını sayladı. Altın bulup ağarmını da gümüş bulup tonarmını nefebeti biz gügeni de yıldız bulup yanarmın. Altın bulup ağarmını da gümüş bulup tonarmını nefebeti biz gügeni de yıldız bulup yanarmın. Әлеге минутта хит парадыбызга өр-яңа клип аяк баса. Безнең хит парадта ул нинди үрләр яулар икәнен бары тик сездән генә тора. Иң мөһиме тавыш бирергә онытмагыз. Haksızlık белән килешмәм, авырлыкка бирешмәм. Сиңа булган хис турында башкаларга сөйләшмәм. Аңлыйсың микән син шуны хисләрем чын икәнен? Сорыгып беттем, көттем, очрашулар җиткәнен. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Сөйләр идем серләремне күңелдәге булганын. Белсәң иде йөрәгемнең нинди хискә тулганын. Син диеп ата таңнарым, син дип килә язларым. Белсәң иде шул сүзләрдә күпме сөю наз барын. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Күңелемнең кояшы син, синең белән бик рәхәт. Дөньябызны гүзәл итәр уртак булган мәхәббәт. Менә тиздән күрешербез, барсың сиңа сөйләрмен. Назлап чәчләреңнән сине көттем диярмен. Тик син генә, hey. Тик син генә, hey. Тик син генә, hey. Тик син генә, hey. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда. Тик син генә, тик син бу яннарымда. Шул сүземне кат-кат әйтәм, юксынган чакларымда.
Артур Марат дуэты гел юлда, гел гастрольда. Шул сәбәпле алар телевизорны бик сирәк карыйлар. Безнең каналны да гел күзәтеп тора алмауларын сөйләп уздылар. Шуңа карамастан егетләр мөмкинчелек булганда тәмле көрәш тапшыруын яратып карыйлар икән. Әйтергә кирәк, егетләр үзләре дә тәмле көрәш тапшыруында катнашканнары бар. Һәм хәтта ТМТV каналы премиясының иң тәмле көрәш номинациясендә дәгъва кылалар. Егетләргә уңышлар телибез һәм аларның клипларын бергәләп карыйбыз. Yazның birinci şəşəyin Ona özüb birdim Yazның birinci şəşəyin Bir күрдә сиңа гашык булдым Гашык булып яшимен әле дә Шундый назлы карашларың синең Наз булганга яшәүм ямле дә Яратам мин сине җаным Бар назымны бүләк итәм Бул әле минем яннарымда Син гөлиркәм Яратам мин сине җаным Бар назымны бүләк итәм Бул әле минем яннарымда Син гөлиркәм Башкаларны күрми яшим хәзер Бергә чакта рәхәт шул җаныма Җырларымда минем саф хисләрем Кадерлемә сөйгән ярыма Яратам мин сине җаным Бар назымны бүләк итәм Бул әле минем яннарымда Син гөлиркәм Яратам мин сине җаным Бар назымны бүләк итәм Бул әле минем яннарымда Син гөлиркәм Bir күрдә сиңа гашык булдым Гашык булып яшимен әле дә Өзелепләр яратуым сине Яшәүмнең мәгънәсе ямәдә Яратам мин сине җаным Бар назымны бүләк итәм Бул әле минем яннарымда Син гөлиркәм Яратам мин сине җаным Бар назымны бүләк итәм Бул әле минем яннарымда Син гөлиркәм Бул әле минем яннарымда Bir күрдә сиңа гашык булдым Айгез каналыбызны гел күзәтеп кенә тора һәм барлык тапшыруларны да карарга тырыша. Монда инде әфәрин генә диясе кала. Айгезнең җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 1020 номерына топ клип дип башлап 148 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Йөрәгемнең читенә килә сине биклисем Яратам дигән сүземне нигә син ишетмисең Ярат мине, ярат син чынлап ярат
Kınlaşırlarımni, bürükşüklerimni sin tarar. Yarat beni, yarat sin şınlap yarat. Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap. Yılmayıp sinliklerli, yanlarım makillerli. Yüreğimni özün bilen canım alıp gitterli. Yarat beni, yarat sin şınlap yarat. Kınlaşırlarımni, bürükşüklerimni sin tarar. Yarat beni, yarat sin şınlap yarat. Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap. Muhabbetten isirip yaşım min senin ışın. Yanlarında sin bulganda duyam min siyuk ışın. Yarat beni, yarat sin şınlap yarat. Kınlaşırlarımni, bürükşüklerimni sin tarar. Yarat beni, yarat sin şınlap yarat. Yaratulların yürekke bulmasın ile gazap. Yarat sin şınlap yarat. Kınlaşırlarımni, bürükşüklerimni sin tarar. Yarat beni, yarat sin şınlap yarat. Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap. Yaratulların yürekke bulmasın idi gazap. Yarat sin beni, yarat. Ясмин TMTV kanalı turunda dostlarından bilgen türlü sebepler arkasında kanalını gel күзәтеп бара алмый. Шуңа карамастан ул TMTV kanalına үсешләр, яңадан яңа мотор клиплар һәм тамашачыларның саны артуын тели. Аның клибы өчен тавыш биргә теләсәгез 1320 номерына топ клип дип башлап 146 кодын язып җибәрегез. Yazmış meller ışraştırdı kızının yemeli gününde yazığı koyar idi güye yılıma yolu yüzünde Мен сені тапқанға, сен мені тапқанға, сүйініші, япырақларда бейіші. Алтын япырақлар яуғанда, сөзілер сөзіге ялығанды.
куаныша. Мен сені тапқанға, сен мені тапқанға, сүйініші, сүйініші, япырақларда бейіші. Ойлamadım күзгі күнді, тең ярымыны табам деп, дәу көргендей япырақларға қарап таңға қалам деп, сен мені тапқанға, мен сені тапқанға, қуаныша, қуаныша, япырақлар құйылыша. Мен сені тапқанға, сен мені тапқанға, сүйініші, сүйініші, япырақларда бейіші. Мен сені тапқанға, сен мені тапқанға, сүйініші, сүйініші, япырақларда бейіші. Киләсе резидентыбыз Ләйсән Махмутова ТМТV каналын беренче көннән үк күзәтеп бара. Һәм мондый канал барлыкка килүне мәдәният һәм сәнгать өлкәсендә зур адым дип саный. Ләйсәннең Тамчылар дигән җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип 147 кодын язып җибәрегез. Аклымны кигәнегез, күклемә кигәнегез, скажите, пожалуйста, кем сезнең сөйгәнегез? Аллалымы, гөллалымы, тәрәзәңә пәрдәңә әрәм булырсың дип куркам әллә нинди бәндәгә. Тамчыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Тамчыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Яратам, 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 яратам. Ак печаткалар кигәнсең, кулың ничек тирләми, бу кадәрле чибәр булып, кая үстең чирләми. Ак буяуларга буя, тәрәзә ырымнарын, ничек итеп боештыры кавышу планнарын. Тамчыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Тамчыларга сыкланам, люблю тебя, не забуду дигәнеңне яратам. Яратам, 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 яратам. Кулымдагы йөзегемнең исемнәрен Әүхәди. Если любишь, приходи, а не любишь, уходи. Минем сөйіп җиткән атым туры белән Савраска. Син согласна, мин согласна, ник йөрибез напрасно.
Әнвәр Нургалиев ТМТV каналы шыққаннан берле аны күзәтеп бара. Әлбәттә, аның иң кызыксындырган тапшыру топ-клип. Үз заманында ул хит-парадыбызның резиденты булырга хыялланган һәм менә ул безнең тапшыруда. Әнвәрнең җыры күңелегезгә хуш килсә, 1320 номерына топ-клип 145 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Үтсәдә еллар тезелеп сафка, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, yürek komanda seni yarata. Bilmem kim bilen ömür itasen, tükenesindir, o bit min tügel. Minde gül seni sağınam şolay, ikinci yarım Сиңа тиң түгел, икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән? Тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән? Соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән? Тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән? Соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән? Соң дисең микән? Топ-клип нәк уртасына килеп җитте. Киләсе резидент үткән атнада хит-парадыбызга аяк басып тапшыруыбыздагы тормышын бик яхшы позицияләрдән башлап җибәрде. Алдагы тапшыруда яңа үрләр яулавын телибез һәм әлеге минутта аның клибына күчик. Иң мөһиме, кадерле тамашачылар, тавышлар елларга онытмагыз. Башларымны ни күрәсең, белмәгәнмен икән яшьлектә. Бәхет агачымны
sıktı Diren yarasal yürekte Nişik düzimigen yaralarga Kaydan izlemigen davası Sabırlık bir Huday öterişin Sağış bilen bəxit arası Nişik düzimigen yaralarga Kaydan izlemigen davası Sabırlık bir Huday öterişin Sağış bilen bəxit arası Biz menəsi bəxit basqışları Sınav bilen sağış qapladı Yürek türündəgi soq hislərinin Sinin qürurluğun maqtadı Sağınırsın əli yıllar uzğaş Mini yuğaltqanığa günü Sın bulur şul ulu vaqtda indi Minim yürek dipməsin diye Dalgışını yurama yazmışqa Bəxtini üzün ışırdın Sağınırsın əli yıllar uzğaş Ökünürsün ləkin sınırlar Sağınırsın əli yıllar uzğaş Mine yuğalqanığa günü Sın bulur şul ulu vaqtda indi Minim yürek dipməsin diye Sağınırsın əli yıllar uzğaş Mini yuğaltqanığa günü Sın bulur şul ulu vaqtda indi Minim yürek dipməsin diye Minim yürek dipməsin diye Minim yürek dipməsin diye Нәрки Зинатуллин ТМТВ-ны якынлашып килүче бәйрәм каналының туган көне белән чын күңелдән тәбрикли. Аның клибы өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 142 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Каршы алыгыз 3-нче урынны яулаучы клип. Yakın itip öz itipler Kildim sizni көрерге Nişikler
yaşab yatasiz Halligizni bilirga Salam sizga zur salam salamlarning ulg'isi Shinik vosdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Salam sizga zur salam salamlarning ulg'isi Shinik vosdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Barisi da sizning ishi Qabul etib oling'iz Izgi matur tilak etib Ko'ngligizga solig'iz Salam sizga zur salam salamlarning ulg'isi Shinik vosdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Salam sizga zur salam salamlarning ulg'isi Shinik vosdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Tutmuş yaşmi alıp bildi Yalqınlı selamlarını Şın yürekten bulğanı hisler Bəxtli etmey kimlerini Salam sizga zur salam salamlarning ulg'isi Shinik vosdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Salam sizga zur salam salamlarning ulg'isi Shinik vosdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Hop! Salam sizga zur salam salamlarning ulg'isi Shinik vosdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Salam sizga zur salam salamlarning ulg'isi Shinik vosdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Salam sizga zur salam salamlarning ulg'isi Shinik vosdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Salam sizga zur salam salamlarning ulg'isi Shinik vosdan aytilganning yolqinlisi jirlisi Әміне Гүзәлия үзен TMTV каналының ең тугры тамашашысы дип саныйм. Гел күзәтеп барырга тырышам, гел яратып карыйм дип сөйләде безгә җырчы. Хит парадыбызга дәгъва кылган клипларын да Гүзәлия белән Радик TMTV Production командасы белән берлектә төшергәннәр. Аларның иҗат тандемнары өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номеры топ клип дип башлыйсыз да 149 кодын язып җибәрәсез. Сезнең экраннарда икенче урынны яулаучы клип.
Meni sağıngan Руслан Ахунов безнең каналны беренче көннән үк яратып карый. Мин TMTV-ны уникаль канал дип саныйм диде ул. Аннан башка канал турында бик күп җылы сүзләр әйтте. Әлбәттә, мондый сүзләр TMTV хезмәткәрләренең күңеленә җылы кертә. Русланның клибы өчен тавышларыгызны кызганмагыз. Беренчеләрнең беренчеләре лидер клип. Котлыйбыз. Күрәсәм килә сине Күңелемә канат куясың Бергә булган чаклардагы кебек Иңнәреңә синең когаласың О, сагындым сине О, оныта алмыйм мин Йөрәгемне бирер идем Сине генә күрү өчен Хәзер инде синең иреннәрең Башкаларны дәшә үзенә Китә сөю үзәк өзелә Соңгы тапкыр сине күрер идем О, сагындым сине О, оныта алмыйм мин Йөрәгемне бирер идем Сине генә күрү өчен Сихисем артыр гына барып Үткәннәргә кайтып сөюемне Эзлим бәлки кайтыр ярым Бик күрәсем килә сине О, сагындым сине О, оныта алмыйм мин Йөрәгемне бирер идем Сине генә күрү өчен Сине генә күрү өчен Сине генә күрү өчен Тапшырыбыз ахырына якынлашты. Яңа тавыш бирүне ачык дип игълан итәргә вакыт та килеп җитте. Яраткан башкаручыгызга беренчелекне яуларга ярдәм итегез һәм безнең каналны күзәтеп барыгыз. Бары тик сезнең өчен, сезне яратып, TMTV каналы һәрчак татар эстрадасын яктыртып бара. Безнең белән булыгыз. Мин Айрат Ильясов, киләсе атнага кадәр сезнең белән саулашам. Пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.